Үзәк урамны тагын бер жанландырып алдык әле бу атнада. Кабак фестивалендә җиңүче иң зур кабакны халык белән эшен ачарга килешкән идек бит. Аңарчы аның башка бәйгеләрдә катнашасы булды. Һәм менә Байлар сабасында Хадиевлар хуҗалыгында үстерелгән 92 килограмм 400 граммлык кабак Казаннан да беренчелекне алып кайтты. Гаилә килешкәнчә сүзендә торып, кабакны тагын бер кат халык хозурына алып килде. 92 килограмм, 400 килограммлы зур кабак җиңүче булды. Һәм без шушы фестивальдә халык белән килештек, аны бергәләшеп яру турында. Күп бәйгеләрдә йөреп, бүген инде без бу кабакны Саба үзәгендә халык белән ярырга килештек. Менә халыклар килде, җыелды. Хәзер бу зур эшне башкарабыз инде. Кабакның эчендә нинди хикмәтләр бар икән. Радиодан җиткерелгән белдерүбез аша кызыксынган кешеләр мәйданга җыелды һәм җаваплы миссияны гаилә башлыгы Рамил Хадиев үзе башкарды. Кабакның эче ачылган мизгелне һәркем кызыксынып күзәтте. Әйтерсең дә аның эченнән кош очып чыга. Бер апа алтын анда диеп тә шаяртты. Чынлыкта кабак үзенең итләш булуы белән шаккаттырды. Орлыклары да бик эре иде. Мен монда орлык алу өчен килдем. Ике орлык алдым, менә үстереп карарга исәп Алла берсә. Мен быел да үзем дә катнаштым 22 килолык кабак белән. 22 килолык кабак белән мин урын алырмын дип ышанмадым. Шулай да Тимершига ул дип язылган язу булсын дип менгән кабак белән. Мен ул кабак орлыгын нидән менгәрнең 3нче ел беренче урын алган Гарипов нидән Ахмәт Нурдан алган идем. Ул бергән инде. Шуны үстереп караган идем. Менә моны үстереп карарга исәп хәзер Алла берсә. Кырлык та алдым, кабагын да алдым, үстерәм Алла бирсә. Икенче елга да шундый зур кабаклар булсын Алла биргән булса, исән сау яшәсен дә тигезлек белән. Быел үстергәнегезме үзегез кабак? Кабагым бар, минеке монда олы түгел инде. Кабагым бар иде, бер 30 тирәсе бар, кабакларым күп. Кабак бәйрәме көнне бик зур кабак үстерүче бар диделәр инде. Һәм шуны бүген менә центрда кисеп, чыннан да чын кабак икәнен күрсәттеләр. Эчендә бернинди дә суы да юк. Менә бездә орлыгын алдык инде. Моны үстергән кешеләр бик тырыш кешеләр, булган кешеләр бик молодцы дибез инде. Менә шушы кабактан бүген бәлеш пешерергә уйлыйбыз инде. Кабак хуҗабикәсе Алисә бәлеш пешерергә, авыз итәргә теләүчеләргә кабакны өлешләп кисеп бирде. Менә шундый дәү кабакны үзләрендә үстереп карарга теләгәннәр орлыкларны сатып алды. Орлык алып кына эш бетми әлбәттә. Аны әле язга чаклы дөрес итеп саклау да мөһим. Орлыкны киптерергә кирәк түгел. Әз генә прохладныйрак, салкынчарак җир булырга тиеш, караңгы булырга тиеш. Инде желательно мин үзем ничек саклыйм, кәгазьдән, обычный кәгазьдән конверт ясыйм да, шунда тыгып куям бершәр, икешәр орлык. Шулай саклыйм. Җәйләр буе тырышып үстергән кабагы белән саубулашу Алисәгә дә җиңел булмады бүген. Иртә яздан орлык белән башлаган бакча мәшәкатеннән башлап, ул аны ярата башлый. Шушы ярату һәм тырышлык кына зур нәтиҗәле уңышларга китерә ди үзе. Алга таба планнары тагын да зурдан. Кабак белән саубулаштык, әйе, Алла берсә икенче елларга планнар зурдан. Былтыр үземә план куйган идем, 100 килолык кабак үстерәм дип, әз генә җитми калды. Икенче елга Алла берсә 150-дән арттырырмын дип өметләнәм. Шу. Бик күпкә арттыра өметләнәсез икән. Әйе. Планнарны зурдан куярга кирәк. Андый кабаклар да бар инде үзенә. Бар, әйе. Әйтеп үткәнемчә, быел Россиядә ялгышмасам 980 тирәсе килограмм булды кабак, рекорд. Инде Америкада тонна 600 ялгышмасам. Менә шулай. Так что теләгән кеше үстерә ала. Без дә үстерә алабыз. Безнең якта салкынчарак булганга инде без андый масштаблы кабак үстерә алмыйбыз. Тырышсаң, булдырып була. Бүген орлыклы булучылар тырышлыкны максат итеп таралыштылар. Без исә киләсе кабак фестивален көтә башладык инде.